Иртәнге 5 Яшелүзән районының Луч хуҗалыгында күпләп күркәләр үләргә тотына. Бүген кыш гриппына каршы көрәш буенча өйрәнүләр шундый сценарий буенча башланып китте. Татарстан, Чувашия һәм Марий Эл республикаларыннан белгечләр эш тәҗрибәләре белән уртаклаша. Безнең Зеленодольский районында бу чир килеп чыкты, икенче грипп Тукай районында, Мәслим районнарында килеп чыкты мондый авырулар. Но безнең слаженный команда ярдәмендә, ветеринарный служба, Россельхознадзор службасының әйбәт эшләве ярдәмендә бәйнекендә ул авыру тизлек локализация итте һәм юктарылды. Шуңа күрә тирә-юньгә таралмады. Агрофирма Залесная – это действительно большая трагедия. Безнең районда 2 ел элек Залесная агрофирмасында күпләп кош-кортлар үлде. Бу бик аяныч күренеш. 187 мең баш кош юк ителде. Ветеринарлар төркеме хәбәрне ишетүгә үк инфекция таралу куркынычы булган хуҗалыкка юнәлә. Анализ үрнәкләрен алып, махсус лабораторияләргә җибәрәләр. Кыш гриппымы юкмы икәнлеге шунда ачыклана. Республикада йогышлы авырту килеп чыккан чиракта инде без дәүлек эчендә шушы йогышлы авыртуны юк итәргә тиеш булабыз. Республиканың ветеринария хезмәте бөтен техника белән, инструментлар белән, оборудование белән тәэмин ителгән. Шуңа күрә инде безнең республикада шушы йогышлы авыртуларны юк итү тиз генә рәвештә башкарыла. Татарстанда үлгән кош һәм терлекне вакытлыча саклау өчен махсус җайланмада уйлап тапканнар. Биредә температура -15 градуска кадәр. Димәк, инфекция таралу куркынычы кими. Шул ук вакытта чирне юктыру үзенчәлекләрен өйрәнү өчен вакыт һәм мөмкинлек бирә. Марий Эл республикасы белгечләре исә инфекцияны юк иткәннән соң костюмнарны да тиешенчә зарарсызландырырга кирәк дип саный. Киемнәрне дезинфекцияләү өчен махсус палаткалар кулланалар. Чтобы в момент Кошларда чир ачыклана калса һәм тарала башласа, без нәрсә эшләргә кирәклеген белергә тиеш. Моңа алдан ук әзерләнергә кирәк. Һәрбер адымны аңлап башкару зарур. Башка төбәкләрдән килгән белгечләр дә яңалыклар белән таныша, үз киңәшләрен бирә. Кош чире чыкмасын өчен инде халыкка иң беренче аңлатырга кирәк ул шушы чир чыкмасын өчен халыкларның кош-кортлары урам буенда йөрергә тиеш түгел. Алар торырга тиеш ихатада, үзләрендә генә закрытый ябык режим дип әйтергә кирәк. Эпидемиологлар һәм ветеринарлар төркеме өйрәнүләр вакытында әлеге инфекция учагын 10 минут дигәндә зарарсызландырды. Хуҗалыктагы кош-корт кына түгел, азык-төлек биредәге барлык җайланмалар да утилләштерелә. Аларны яндырып кына чирдән котылырга мөмкин ди белгечләр. Инзилә Хөсәенова, Ленар Хуҗа Әхмәтов, Яңа гасыр каналы.